Смотр конкурс сәнгатькә мәхәббәт тәрбияләү, яңа талантлар барлауны, аларны үстерүне максат итеп куя. Конкурсларның коллективны берләштерүен дә исәпкә алырга кирәк. Смотр конкурс кысаларында 31 милли бию куелган, 42 гаилә һәм вокаль ансамбле чыгыш ясаган. Конкурс кысаларында 8 спектакльдән өзеп күрсәтелгән һәм 80-нән артык җыр яңгыраган. Артистлар да эле куян килгән кешеләр түгел, үзебезнекеләр, үзебезнең арадан чыккан кешеләр. Монда иң самими хисләр, бернинди ясалмалылык юк. Шуның белән халык мәхәббәтен яулый, шуның белән уңыш казана бу концертлар. Без үзебезнең гаилә белән бер концертында диярлек калдырмыйча концертларга йөрдек. Һәм безгә иң ошаганы билгеле шушы оешма концертларының, үзешчәннәрнең концертларының шул кадәр массовый төш алуы һәм истәлеге безгә бик нык тәэсир итте. Елдан ел халыкның зауга, культурасы орта бара, шунсы сөендерә, костюмнар бик матур, кыскасы күңелләребез күтәрелеп, үзебезнең күңелебезгә дәрт, ям өстәп кайтабыз. 11 декабрь көнне район мәдәният йортында конкурсның йомгаклау концерты булды. 2 сәгатьтән артык барган концертта тамашачылар моңланды да, биючеләргә карап яшьлегендә сагынгандыр. Көлкеле мизгелләрдә уйландырырлыклары да күп булды. 2 ай дәврендә барган зур тырышлык белән күп кенә коллективларның мөгаен инде күп җитәкчеләрнең борчуы асалган көннәре ниһаять үтеп тә китте. Ләкин шушы 2 ай эчендә бөтен мөслим бердән булды. Авыллар бердән булды, оешмалар бердән булды. Смотр конкурста уңышлы чыгыш ясаган оешмалар мәдәният бүлегенең дипломнары һәм 10 000 сумлык сертификатлар белән бүләкләнде. Сүнмәздәр ветераннар ансамбле конкурс бизәге номинациясендә җиңүче дип табылды. Ансамбль 3 гармоналарга сертификат белән бүләкләнде. 3нче урынны Үзәк хастаханә һәм балалар бакчалары коллективлары бүлеште. Лицей һәм эчке эшләр бүлеге коллективлары 2нче урынны алды. Габдулла Тукай исемендәге мөслим орта мәктәбе коллективы 1нче урынга чыкты. Җиңүчеләргә мәдәният бүлегенең дипломнары һәм кыйммәтле сертификатлар тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.